Bismillah, elhamdülillah. Vessalatu vesselam ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ahlak dərslləri qızğanışqa qarşı şoqtay ғұмырлар uzda. Соңғы дәріс өткенге, lakin biraz ғана имамлық біле ұстазлықны бәйле бітіріп болмай қой вақыт. Шоңа туғандық жіплері һәм узған дәрісте Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисін қарап кеткен едік. Кімдір болғандыр, кімдір жоқ енді. Пейғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, әгер ғұмырың ұзын болуны, табының кең болуны, ризығың кең болуны тілесәң, туғандық жіплерін бәйле дейді. Һәм мына шул хадиске бір дәріс бағышлаған едік. Неше кетіп, Аллаһ Тағала шушы туғаннарын барлап, туғаннары белән аралашып, туғанлық жіплерін нығытып яшәгән кешеләрнең, әлхамдулилlah, тормышларына бәрәкәт бирә. Һәм менә шушы бәрәкәт белән аның яшәгән ғұмыры нәтиҗәле була. Нәтиҗәле була. Чөнки беләбез, тәкъдирдә язылган, күкләрдә язылган ул үзгәрми. Дөньяга тәкъдир ике дәрәҗә дип әйткән идек инде. Бар лаухул махфуздагы тәкъдир, бар дөнья күгендәгесе. Шуңа күрә кеше туганлык җипләрен бәйләү сәбәпле дөнья күгендәге тәкъдире үзгәрергә мөмкин. Бу туганнары белән яхшы яши, ул узаграк яшәргә тиеш дигән. Әмма Аллаһ гыйлемендә ул үзгәрмәй. Чөнки Аллаһ безнең гомеребездә ничә ел, ничә көн, ничә сулыш, йөрәккә ничә тибеш, алар бөтенесе билгеләнгән. Шуңа күрә галимнәр берничә төрле аңлаталар. Берсе шул, дөнья күгендәге тәкъдир язмыш үзгәрә, тегесе үзгәрмәй диделәр. Икенчесе инде синең язылган гомерең, аның еллары артмаса да, аның нәтиҗәсе арта. Син күбрәк савап җыеп кала аласың, күбрәк Аллаһ Тәгаләгә якынайып кала аласың, үзеңнең ахирәттәге җәннәтеңне, йортыңны яхшырак итеп төзи аласың, һәм башка нәтиҗәсе бәрәкәтен бирә. Һәм ризык инде. Ризык тагын шулай ук Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә, мул итеп бирә, бәрәкәт бирә шул булган тапкан малыңның, ашаган ризыгыңның, гомереңнең бәрәкәте була, әгәр дә туганлык җипләрен бәйләсәң, диде. Һәм алга таба бу әйтергә кирәк, хәтта шушы туганлык җипләрендә үзе бер тема дип әйтсәк тә була. Бу хадис Абу Хурайрадан килә. Тегесен инде булды ябабыз әлегә бәрәкәт мәсьәләсендә. Гомумән инде шуны әйтергә кирәк. Туганнар белән бергә яшәгән нәсел-нәсәпләргә Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Алар инде авыр заманнарда да, мохтаҗлык заманнарында да алар ашка үлмиләр. Туганын таныган кеше ашка үлми. Менә шул. Алга таба Абу Хурайра радиллаһу анху сөйләгән хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Тәалламу мин ансабикум ма тасилуна бихи архамакум." Өйрәнегез үзегезнең нәсәпләрегезне. Өйрәнегез үзегезнең нәсәпләрегезне. Моның белән, ягъни менә шушы нәсәпләрегезне өйрәнеп, сез туганлык җипләрегезне бәйләрсез ди. Бу сезгә ярдәм итер, туганлык җипләрегезне бәйләргә ди. Һәр аңлатып китәм. Фа инна силатур рахим мәхәббәтун фил әһл. Дөреслектә ди, туганлык җипләрен бәйләү нишләтә? Ул гаиләдә бер-береңә карата мәхәббәтне арттыра ди. Ул туганнар арасында, ягъни аралашу, туганлык җипләрен бәйләү, ул бит инде без аны инде ничә сәгать сөйләшәбез, аны 10 тапкыр күбрәк сөйләшсәк тә ул шулай бит, чөнки кызганыч, туганлык җипләре бүген изелеп барган, туганлык беткән, туганны танымаган вакытта яшибез. Вакыт гаепле түгел, без гаепле, шулай бит. Шуңа күрә күпме сөйләсәк тә ул артык түгел.
Ләкин пәйгамбәрбез нәрсә ди? Әгәр дә туганлык җепләрен бәйләсәгез, бу үзара мәхәббәтегезне арттырыр ди. Бер-берегезгә карата мәфратун фил мәл ди. Бу сезнең байлыгыгызны, малыгызны арттырыр ди. Эш җимешен әйтә инде монда бу хадистә. Туганлык җепләренең беренчесе үзара мәхәббәтегезне булдырыр ди. Икенчесе мал мөлкәтегезне арттырыр ди. Бу хадис булды инде моның турында шулай бит. Һәм ва мәнсәәтун фил әфәр ди. Һәм сезнең әҗәлегезне кичектерер ди. Ягъни әҗәлегезне арткарак этәр ди, димәк гомерегезне озынайтыр ди. Бу хадис имам Тирмизи риваятында килә. Менә бу хадистә инде без күрәбез, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне чакырды нәрсәгә? Нәсәпләребезне өйрәнергә. Нәрсә ул нәсәп? Гадәттә татар телендә ике сүз бергә килә сызык аша, нәсел, нәсәбе диләр. Шулай бит? Нәсел, нәсәбе. Икесе дә гарәп сүзе. Нәсел ул синнән соң киләчәк. Синең балаларың, оныкларың, торыннарың һәм алдагы. Нәсәп сиңа кадәр булган. Чөнки безнең бит инде бар башыбыз, бар дәвамыбыз. Шулай бит инде. Без кемнәрдер аша бу дөньяга килдек, һәм кемнәрдер безнең аша килә. Шуңа күрә синнән соң киләселәре нәсел дип атала. Синең нәселең, балаң, улың, кызың, синең оныкларың, ә сиңа кадәр әти, әни, әби, бабай бусы нәсәп дип атала инде. Нәсәп. Синең родословный булайын. Шулаймы? Родословный була. Предки. Бар потомки, нәсел, потомство, нәсәп ул инде предки. Бездә бераз гына татар телендә бутыйлар. Нәсел нәсәбеңне беләсеңме диләр дә, син аларның нәселеннән дип әйтсәк туры килә инде. Шулай бит? Шуңа күрә башың дәвамың инде. Шуңа күрә Алла пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Нәсәпләрегезне өйрәнегез ди. Өйрәнегез. Сез кем баласы? Әниең кем, әтиең кем? Кай бер җирләрдә шулай килеп чыга бәхәсле мәсьәлә, нәсәп ул кешенең әти-әнисе генә дип инде. Ләкин әти-әни генә түгел, ул бөтен туганнар. Менә монда инде шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям чакырды безне. Кемнәрне өйрәнергә? Әти-әниеңне өйрән. Аларның әти-әниләрен өйрән. Әбиеңне кем, бабаң кем синең? Алар кем балалары булган? Аннарысын китәбез шуларның нәселләренә. Шулай бит, шулар аша без кемнәргә туган? Мәсәлән, әтиең, әниең аша, әбиең, бабаң аша. Синең әти, әниеңнең бер туганнары. Бу инде гарәп телендә амматун, хал, халатун. Ягъни урысча родные тети һәм родные дяди була инде. Шулай бит инде. Тети, дяди. Без инде абый гына дибез, ләкин әтиеңнең бер туганнары, абыйлары, кыз һәм ир туганнары, һәм әниеңнең бер туганнары, кыз һәм ир туганнары. Булар синең якын туганнарың санала. Шуңа күрә барлагыз, өйрәнегез ди. Ни өчен? Ни өчен пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәнергә куша? Бу сезгә ди ярдәм итер туганлык җепләрегезне бәйләргә ди. Өйрәнергә кирәк нәсел нәсәбеңне башкалар каршында мин фәлән нәселдән дип күкрәк кагыр өчен түгел. Мәсәлән, кай вакыт ишетәбез шулай, без анда мурзалар нәселеннән, без ханнар нәселеннән, ничек диләр әле? Алада ничек ди? Тегесе дә туа, бусы да туа ди. Шуңа күрә ярар син инде бәлки нәселеңдә булгандыр, кемдер. Без бөтенебез дә адәмнән инде булай карасак. Шулай бит инде. Барыбыз да тоташабыз. Ләкин монда күп вакытта, мәсәлән, гарәпләрдә ул проблема булган. Без мәсәлән фәлән кабилә, фәлән нәсел кешеләре, сез инде төгән нәсел кешеләре, сез инде әллә ни. Монда шуңа күрә үзеңне зурлау, башкалардан өстен күрү, ягъни тәкәбберлек өчен булырга тиеш түгел. Өйрәнәсең, туганнарыңны барлыйсың, ни өчен? Туганлык җепләрен бәйләр өчен. Бу бит минем абый икән. Бу бит минем бабамның энесе икән. Һәм менә бу әйберне галимнәр әйтәләр, бигрәк тә өлкәннәр. Чөнки гадәттә нәсәпне кем белә? Өлкәннәр белә. Һәм алар өлкән булганга түгел, шуның белә кызыксынганга күрә беләләр. Бүген яшьләр күп әйберне бездән күбрәк белә.
Телефонны алар бездән күбрәк белә. Интернет дөньясын, анда IT дөньяларны алар бездән күбрәк белә. Ләкин ни өчен алар нәсәпне әз белә? Алар кызыксынмыйлар. Шуңа күрә галимнәр бу хадискә шарх язучы галимнәр әйтәләр, менә мондадый хәтта әти-әниләр, әби-бабайлар улларына, кызларына, аныкларына өйрәтсеннәр моны ди. Өйрәтсеннәр. Ни өчен? Чөнки әгәр дә мәсәлән ул белсә, менә бу бит аның абысы икән. Менә бу бит аның апасы икән, менә бу синең апаң, вообще-то. Бу синең абыең, чөнки мәсәлән 18, 20, 25 яшьлек әле туйда күрешмәгәннәр әле туйда тамада таныштырмаган әле. Шуңа күрә күбесе хәтта белмиләр дә. Алар каядыр монда яшиләр, Казанда мәсәлән, тегеләр каядыр Чаллыда яшиләр, яки анда Азнакай районында күрешмәгәннәр. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез чакыра безне. Барлагыз, өйрәнегез ди. Өйрәнегез һәм өйрәтегез. Шулай бит инде. Ни өчен? Тугандык җепләрен бәйләү өчен ди. Һәм нәрсә ди? Менә бу эш әйберне бирер ди. Тугандык җепләрен бәйләгәч, арада мәхәббәт туа. Мәхәббәт ул туган булган өчен генә барлыкка килми. Урамдагы бер кешегә килеп, туктале, мин сине шул хәтлек яратам, син, наверное, минем тугандыр дип әйтеп булмый. Шулай бит инде. Ләкин туган икәнеңне белгәч, нишли? Аңа карата күңел уяна. Аңа карата ниндидер якынаю хисләре барлыкка килә. Ул бит былай гына булмый берәйбердә. Хәтта галимнәребез зур-зур китаплар язганнар. Нәрсә турында? Аллаһка булган мәхәббәтне ничек ныгытырга? Бер караганда, тукта, моны ничек нигә ныгытасың инде? Аллаһка мәхәббәт бит инде, без бит аны яратырга. Юк. Аллаһка булган мәхәббәтеңдә бераз гына күгәреп китергә мөмкин, какшап китергә мөмкин, загыйфләнергә мөмкин. Дөнья бит чөнки. Шулай бит инде. Дөнья бит үзен гел нитә? Сидереп тора. Үзенең матурлыгы белән, үзенең рәхәтлеге белән ул һәрвакыт мавыктырып тора. Бигрәк тә бүгенге дөнья. Без яшәгән рәхәт дөнья монда шуләсе килми. Шуләсе килми. Әле кашан 13нче елнымы дөнья бетә дигәннәр. 13тә түгелме? Ел сайын бетерәләр. Бер апа әйтә, ул шундый акыллы җитәкче апа безгә мәчеткә бик ярдәм итә иде инде. Ул әйтә, хәзрәт ди, менә нишләрбез инде ди, әйтәм, нәрсә эшлибез? Менә дөнья бетә бит дип әйтәләр ди. Әйтәм, нәрсә булган? Дөнья бетсә бетә инде. Ди, иләрне генә җиткереп бетергән идем, әйбәт мунчалар салган идем ди. Машинаны алыштырган идем ди. Менә теге кешечә яши генә башлаган идек ди. Менә шуның кебек дөнья көн сайын вагазлый безне. Дөнья көн сайын, мизгел сайын безгә дөнья вагаз сөйли. Ярат мине ди. Һәм без яратабыз. Шулай бит. Шуңа күрә галимнәр язганнар, беренче рецепт, икенче, өченче, 10нчы рецепт, 15нче рецепт, ничек Аллаһка булган мәхәббәтебезне яңартырга, ныгытырга, арттырырга. Шулай бит. Кешеләр, бәндәләр арасында да, ир белән хатын арасында да, мулла килеп никах укыды да, икесенә дә гарантия бирде, 50 ел бер-берегезне яратачаксыз, аңлап, матур итеп яшәячәксез. Бүтән акчаны бирәләр муллага, андый гарантия бирә алса. Бирә алмый. Шуңа күрә кешеләр арасында да, мәсәлән, дуслар арасында, кардәшләр арасында, ир белән хатын арасында, әти-әни балалар арасында, туганнар арасында да менә бу хисләр аларны булдырырга кирәк. Булмаса булдырырга кирәк. Аларны ныгытырга кирәк. Әгәр дә какшый башласа, каядыр аларны нишләтергә? Төзәтергә кирәк. Фаслиху байна ахавайкум иннамал муъминуна ихва. Аллаһ нәрсә ди? Дөрестлектә мөэминнәр туганнар ди. Фаслиху байна ахавайкум ди. Шуңа туганнарыгыз арасында, кардәшләр арасында нишләгез ди? Арагызны төзәтегез ди. Мөнәсәбәтегезне төзәтегез ди. Әле бер көнне укып утырам, Әбу Бәкр килеп керә Пәйгамбәрбез янына. Пәйгамбәрнең өендә кем? Әбу Бәкрнең кызы. Нәрсәдер Пәйгамбәргә җиппәрә. Ишкынып киткән бераз. Ишкынып киткән дигән сүз бәйдән. Без инде әниебез турында бер начар сүз әйтә алмыйбыз. Шулай бит. Безнең өчен Пәйгамбәрнең һәрбер хатыны әни. Bütün müminlerden. Şundan Ebu Bekir eti bitin de o.
улын күтәрә дә Гайшәгә китә. Син нәрсә ди? Аллаһның илчесенә ди. Авызың ачып тавыш күтәрәсең ди. Пәйгамбәрбез юлына килеп баса да туктады, килмәде. Тимә минем хатынга ди. Шуннан соң Әбу Бәкерне тынычландыра да чыгарып җибәрә. Гайшәгә карый да, күрдеңме, мин сине ди әтиеңнең кулыннан сакладым ди. Ярар, 1-2 көн үтә. Әбу Бәкер 2 көн бит ут эчендә икән, оказывается. Ну, кыз бит пәйгамбәр белән килеш алмаган. Алай ярамый бит инде. Кызны яратса да, пәйгамбәрне әлбәттә күбрәк яраталар. Шуннан соң 1-2 көн үтәме, тагын килә. Килеп керә дә, я Расулалла ди, эй кызым ди, менә ди чыдый алмыйм ди. Сез мине керттегез бу әйбергә ди. Килеп керә дә, тегеләр җылмайышалар пәйгамбәрбез белән, шаяралар, нәрсәдер ашыйлар, эчәләр. Бу бит калды моның кызына ачу. Шуннан соң килеп керә дә, кызына карый елмая, ире белән пәйгамбәрбезгә карый да, шуннан соң карагыз әле, сез мине керттегез бу әйбергә, хәзер бусына да керттегез инде ди. Сугышыгызга керттегез мине ди. Хәзер әйдә перемирияга да керттегез ди. Пәйгамбәрбез елмая да, без сине күптән керттек инде ди. Ягъни тынычланды. Ул теге милые бронятся, только тешат. На шуңа күрә ир белән хатын арасында, ата белән ул арасында, күрше белән күрше арасында, кеше белән кеше арасында ул нәрсә туган белән туган юган ди гарантия. Әни әти тудырды да, 2 братны бастырды да, все, сез туганнар, гомер буе дус, гомер буе яратып, гомер буе бер-берегезне кишитеп яшисез дип, Адәм белән Хава да әйткәннәрдер. Хабил белән Кабилгә. Ләкин ничек шайтан араларына керде? Шулай бит, иң беренче җир өстендә братоубийство шуңа барып җитте. Көнләшү сәбәпле. Шулай бит, Якуб та хатыны белән ничә улын сугышыгыз дип үстермәгән. Шулай бит инде. Ләкин көнләштеләр, атабыз Йосыфны безгә карый күбрәк ярата дип, шайтан шул кадәр котыртты. Әле бит монда бер братны түгел. Мәсәлән, бер уртанча братны бысы бит инде кичкенәрәк Йосыф. Шулай бит инде. Аннан соң әле Беньяминнар килде. Мәсәлән, бер уртанча брат, фәлән ди, зур брат килде да, раз башына берне бирде. Туктады, смотри, бу безнең брат дип әйтмә ди. Монда бит объединились, берләштеләр. Шайтан бөтенесенә керде. Шулаймы? Шуңа күрә менә бу Коръәндәге кыйссаларда, хадисләрдә алар күрсәтә, шайтан ни дремлет. Ул туган белән туган арасына керә, ул ир белән хатын арасына керә. Ул ана белән кыз арасына керә. 2 кардәш арасына керә. Дуслашып йөрделәр дә, бүген күрешмиләр дә, исәнләшмиләр дә, берсе бер юлдан китсә, икенчесе икенче юлдан, алай булмый. Менә шуңа күрә ул дөнья Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Барлагыз диде туганнарыгызны. Ирәнегез, нәсәбегезне өйрәтегез. Һәм бу сезгә 3 әйбер бирер диде. Шулай бит? Үзара мәхәббәтегез артыр. Икенчесе малыгыз күбәер, өченчесе әҗәлегезне этер ди. Туктале, үләргә вакыт түгел әле. Яшәргә кирәк дип. Һәм моңа әле мин карап утырдым моның шархын дәрескә әзерләнгәндә, хәтта башка китерергә була сүзләрне дә, мәсәлән, Гомар ибн Хаттабның сүзен. Гомар ибн Хаттабның сүзен минбәрдән Гомар ибн Хаттаб вагаз сөйләде ди. Бу инде минбәр Пәйгамбәребездән соң Әбу Бәкергә калды, Әбу Бәкердән соң Гомарга калды. Гомар инде монда хәзер баш имам да, муфти да, халиф та. Шулай бит инде. Һәм нәрсә дип әйтте? Ул минбәргә, моны Җубайр ибн Мут'им әйтә, Гомар ди минбәргә менеп шушы сүзне әйтте ди. Ta'allamu ansabakum, насәпләрегезне өйрәнегез, thumma silu arhamakum. Аннарсын туганлык җепләрегезне бәйләгез ди. Менә бу нәрсәне аңлата? Туганлык җепләрен бәйләү башлана нәрсәдән? Туганнарны өйрәнүдән. Мәсәлән, шул ук синең 16 яшьлек, 16 яшьлекләр белән вообще урынды, конечно. Давайте 20 яшьлек әзрәк уже керә башлады. Кайта башлады акылы. Менә
аңа ул туганлык җепләрен ничек аңлатырга, ул бит белмәскә мөмкин. Бу синең фәлән абыең, бу синең фәлән апаң. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә нәрсә диде? Башта тәалламу ансабакум диде. Туганлык җепләре, туганнарыгызны, нәсәпләрегезне өйрәнегез, аннарысын. Бу синең инде абыең икәнне белгәч, бу синең апаң икәнне, бу синең абыеңның улы икән. Шулай бит инде. Бу синең, мәсәлән, анда тудыкмы, троюродный анда башкасы. Аның белән нәрсә була? Мөнәсәбәт төзү җиңелрәк була. Күңел ачыла. Туган икәнеңне белгәч. Шулай бит инде. Шуннан соң да өйрәнгәннән соң туганлык җепләрегезне ныгытыгыз. Һәм дә тормышта булыр, валлаһи тормышта шундый хәл булырга мөмкин ди. Ике кеше арасына низак керә ди. Ике кешенең арасында проблема туа ди. Ләкин шул вакытта ачу тотып йөргән, ачу саклап йөргән шушы кешенең туган икәнен белеп алса ди, нишли? Аның күңеле аңа карата башка төрле карый ди. Ярар, бу минем әле туган кеше икән, туган тиешле. Әйтәр бит татарда, безгә туган тиешле дип каян кергәндер инде, ләкин Гомар ибн Хаббу пәйгамбер сүзе түгел. Гомар әйтә, әгәр дә шушы арага шайтан кергән кеше белеп алса ди, бу аның туган икәнне ди, аның күңеле йомшаячаган ди. Шуңа күрә туганнарны белү ул безгә үзара мөнәсәбәт төзергә, яхшы мөнәсәбәт төзергә ярдәм итә. Һәм нәрсә ди? Бәлки аңа карата явызлык кылудан да туктатыр ди. Мәсәлән, кемдер сиңа карата нәрсәдер малыңны урладымы, алдадымы, нәрсәдер килеп чыкты да, син аңа карата дошманлык хисләре белән, ачу белән йөрдең, әмма килеп чыкты ул синең фәлән абыеңның улы булып чыкты, оныгы булып чыкты да, шуннан соң инде күңелең йомшарып, нәрсә син аңа бу эшлисе явызлыгыңны да бәлки туктатыр шушы туганлык җепләрен, туган икәнеңне белү ди. Бу кемнең сүзе булды? Гомар ибн Хаттабның сүзе булды. Шулай ук Абдулла ибн Габбас турында әйтәләр. Абдулла ибн Габбас инде ул халифа түгел, ләкин Габбас пәйгамбәребезнең дядисе, родной, әтисенең Абдулланың бер туганы була инде, шулай бит. Габбасның улы Габдулла була. Пәйгамбәребезнең кеме була инде бу? Тудык. Двоюродный була. Ул әйткән: "Ихфазу ансабакум". Ихфазу дигән сүз хәтта хафиз дибез, Коръанны ятлагыз дибез. Ул әйтә: "Ятлагыз нәсәпләрегезне" ди. Ятлагыз ди. Ягъни билегез ди, билегез, истә калдырыгыз ди. Ни өчен? Тасилуна архамакум ди, шуның белән сез ди туганлык җепләрегезне ныгытырсыз ди. Ныгытырсыз ди. Фа иннаху ла бу'да биррахим ида qarbat. Әгәр дә ди бер кеше белән якын булсаң ди, күрешеп, белешеп, аралашып торсаң, ул синнән ерагаймас ди. Ягъни кеше синнән ерагаймасын өчен нишләргә кирәк? Аның белән аралашырга кирәк. Аның белән нишләргә? Күрешергә кирәк. Сөйләшеп торырга кирәк. Шуңа күрә нәрсә ди? Туганнарың ерагаймас, алар белән якын мөнәсәбәттә торсаң ди. Хәтта синнән ерак торсалар да ди. Мәсәлән, ниндидер туганың синең кайдыр киткән Себергә, кайдыр киткән Россиянең ниндидер бер ерак регионына, кайдыр яши, белмим, Төркиядә яшиме, кайдыр. Ләкин ул синең туганың. Әмма син аның белән һәр даим шалтыратышасың. Иртә белән хәерле иртәләр әйтәсең, үзеңнең хәл-әхвалларыңны сөйлисең. Бүгенге көндә, Аллаһка шөкер, безлимитный звонки, шулай бит инде. Бүгенге көндә WhatsApp бар, сиңа тавышы гына җитми, син аның сурәте белән шалтырата аласың. Шулай бит инде. Мәсәлән, берәү миңа сөйләде, мин ди иртә белән чәйне эчкәндә шулай шалтыратам ди якын кешеләргә. Мәсәлән, 30 минут чәй ичәм ди, ул абзый инде ашыкмый бер каяда безнең кебек. Видеоны кушам ди, без ди рәхәтләнеп сөйләш. Бер көн сайын бергә чәй ичәбез ди. Мәйтәм, ничек эчәсең сез көн сайын бергә? Менә WhatsApp'тан ди. Бу куйган тегесе дә уже белә, көтеп тора. Абыйсы белән сөйләшә. Мен дә кеме белән шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә?
ерак торса да, ул ерагаймасты, мөнәсәбәт якын булса, һәр вакыт булып торса ди. Менә шуңа күрә бу хәтта еракта яшәгән туганыңны да нишләргә араның ерагаймасын өчен шушылай аралашып торырга кирәк ди. Һәм кешеләр ди, алар якын булмаслар, әгәр аларның аралары якын булмаса ди. Ягъни алар аралашып тормасалар, хәтта бик якын яшәсәләр ди. Мәсәлән, кемдер синең каядыр Себердә яши, син аның белән гел аралашып, хәл-әхвал сорашып, каядыр авылда Чирмешән, Аксубай, Мөслим, Сарман яши. Син аның белән гел аралашып торасың. Видеосы да, башкасы да күрешергә тырышасыз, якын, ерак яшәсәгез дә. Кемдер монда Казанда яши, күрше урамда. Ләкин аралашмау сәбәпле, мөнәсәбәт, связь, элемтә булмау сәбәпле, йөрәк нишли? Йөрәкләр суына, йөрәкләр ерагая. Шуңа күрә бит кай вакыт, мәсәлән, ашларда, мәсәлән, җыелалар. Җыелалар, мәсәлән, каядыр бер туган үлгән, менә җыелганнар, бер яктан, шатлыклы вакыйга җыймады аларны. Шуңа бит, ләкин икенче яктан алар бит җыелдылар. Шуңа күрә мин гадәттә әйтәм, бу мәҗлестә бөтенләй Коръан укымасак та, арвахларга дуга кылмасак та, бу изге мәҗлес. Ни өчен? Карагыз, күпме туганнар җыелган. Карагыз. Сез соңгы тапкыр кайчан күрешкән идегез? Әле мәҗлестән соң аерылыша алмыйлар. Шуңа бит инде, әле ярый менә җыелдык әле, кара күптән күрешкән булмаган икән, сагынышканбыз икәнбез дип, менә шулай иттереп нишлиләр? Аралар җылына. Менә монда дагын Абдулла ибн Габбас та шуны әйтә. Шуңа күрә якын яшәсә дә мөнәсәбәтләр булмаса, ул ерагайыр ди. Һәм кыямәт көнендә ди, һәр кешенең туганы килер ди. Әгәр дә ул аның белән җепләрне саклаган булса, мөнәсәбәтне, ул аның файдасына шәһадәт бирер ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә: Раббым, менә бу минем белән араны яхшы тотты. Бу минем белән аралашты, авыр вакытта ярдәм итте, минем белән бергә сөенде дип, туганлык җепләрен бәйләде дип, аның өчен шәһадәт бирер ди. Әгәр дә туганлык җепләрен сакламаган булса, ныгытмаган, аралашмыйча, ярдәмләшмичә яшәгән булсалар, нәрсә? Аңа каршы шәһадәт бирер ди. Мәсәлән, мин аның бер туганы идем, ул минем белән аралашмады, мин аның белән тырыштым, ләкин ул мине кабул итмәде, мәсәлән инде. Аңа каршы шәһадәт бирер ди. Димәк, туганнар да кыямәт көнендә яки сине коткаруга, яки сине батырырга сәбәп булачаклар. Менә шуңа күрә бу бик хикмәтле хадис инде. Таалламу мин ансабикум, насабларыгызны өйрәнегез дигән. Һәм гомумән ул инде тормышта, менә шәҗәрә турында да сүз барды, шулай бит инде, син кайсы нәселдән, кемнәр баранда, нинди туганнарыгыз бар. Әйткәнебезчә, күкрәк кагып башкалардан үзең горурланырга була. Мәсәлән, горурлану дигән сүз инде менә үзеңнең ишеңнән шатлык, син менә шундый нәселдән, син бит шундый, шул бит чөнки кайбер кеше ул бит аңлап та бетерми. Үзенең нинди кеше баласы булганны, шулай бит ул әле моннан ничә еллар элек Түбән Камага кадәр Сарманда эшләгәндә кибет мәчеткә бер кибет ачкач, анда бар иде инде ни куйган ик, ксерокс аппараты. Мәсәлән, кагаз чыгарасың, фәлән сум акча инде, шулай бит. Шунда эшләүче егет инде әйтә, бер яшь кенә малай килде ди. Ниндидер кагазлар бирде ди. Мине күз төште инде ди. Документ түгел ул ди, ниндидер шәҗәрә кебек. Шәҗәрәнең башында Риза Фахриддин ди. Шуннан соң инде ярар, мин моңа чыгардым да сорыйм инде ди. Бу нәрсәсең? Бу минем ди шәҗәрәм дип әйтә инде ди. Шуннан соң син менә бу кемсең? Бу безнең бабай дип әйтә ди инде. Шулай кемдер инде дип әйтә. Син беләсеңме соң моның кем икәнен дигәч? Ну, какой-то писатель дип әйтте ди. Риза Фахриддин диде буга. Мин не әйтә алмыйм. Шулай дип теге за что купил, зато продаю. Ләкин кай вакытта кеше белеп тә бетерми. Нинди зур кешеләрнең ул бит кемгәдер
мәсәлән, ул ни бирергә мөмкин? Шулай бит инде. Теге кем әйтмешли, стимул бирергә мөмкин. Карале, ул бит зур галим булган, ник мин монда надан булып йөрим? Мин дә укырга тиеш. Дип шулай бит инде. Бабасы белән горурланып, мәсәлән, ул бит инде барыбер һәркем карый, аңа якын ул. Шулай бит инде, аның әтисеме, бабасымы, шундый галим кеше булса, мәсәлән. Ләкин башкалардан үзеңне үстен итү өчен түгел. Кай вакыт, мәсәлән, киләләр мәчеткә, вагаз сөйли башлыйсың да, "Юк, хәзрәт, мин үзем дә мулла баласы." Тогда ник килдең соң безнең ише? Без мулла балалары түгел инде, ни? Безгә ник килдең соң дип әйтәсе килә кай вакыт. Кеше кайчандыр яшәгән бабасы белән бүген горурланып утыра, үзе көлхвалланы да белми. Иң начары белергә дә теләми, чөнки ул үзен дахи дип уйлый, шулай бит. Ярар, бу теманы ябабыз, алга таба. Алга таба, безнең әле вакыт бар. Юк, бу туганлык җепләрен без хәзер әзрәк кенә киштәләргә бүләбез, киштәләргә салабыз. Димәк, туганлык җепләрен бәйләү синең ризыгыңны арттыра, синең гомереңне озынайта, синең туганнар арасында абруеңны күтәрә. Чөнки туганнарны барлап, туганнарны берләштереп йөргән кеше, ул барыбер аны хөрмәт итәләр. Шулай бит, аны киңәш сорыйлар, аны зурлыйлар. Чөнки менә күп кенә мәҗлесләрдә дә шул ук кайтабыз инде мәҗлесләргә. Мәсәлән, турып рәхмәт әйткәндә, менә ярый фәлән апабыз бар әле диләр. Ул безнең бөтенебезне җыеп тора диләр. Ярый менә фәлән абыебыз бар. Кай вакыт инде ул бераз җитәкче булып чыга. Может, мәҗлесне дә ул түләгәндер. Шулай бит инде. Кемгә нинди мөмкинлек биргән? Шулай бит инде. Менә шуңа күрә барыбер арада бөтен кеше җыймый. Арада кемдер җыеп тора. Менә кемгәдер шул вазифа бирелгән икән, шул сәләт бирелгән икән, шул мөмкинлек бирелгән икән, моны кулланырга кирәк. Кемдер җыерга тиеш аларны. Кемдер барыбер кайнатып йөрергә тиеш. Без инде аны хәзер, андый кешеләрне хәзер кем дип әйтәләр? Суетолог диләр. Суету создает все время. Ярар, алга таба. Башка киләсе киштәгә күчәбез. Шын туганлык. Нәрсә ул шын туганлык? Настоящее родство булайын. Шын туганлык. Абдулла ибн Амр. Бу инде Амр ибн Асның улы була. Абдулла ибн Гумарның түгел. Бар Абдулла ибн Гумар, Умар ибн Хаттабның улы, бар Абдулла ибн Амр. Икесе кеше булар. Ләкин икесеннән дә хадисләр килә күп. Абдулла ибн Амр, Аллаһ разый булсын, аннан да әтисеннән дә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди, "Лайсал василу бил мукафи." Туганлык җепләрен бәйләүче ул изгелеккә изгелек белән түләүче түгел ди. Ягъни чынлыклап туганлык җепләрен бәйләүче ул изгелеккә изгелек белән кайтаручы түгел ди. Бәлки ди, "Валакин ал-василу аллази иза quti'at rahimahu wasalaha" ди. Бәлки чынлыклап туганлык җепләрен бәйләүче ди. Кем ул? Туганы аның белән арасын үзә, ул шуңа карамастан туганлык җебен һаман бәйли ди. Ул шуңа карамастан һаман туганлык җепләрен бәйләргә тырыша ди. Бу хадис Имам Аль-Бухари риваятында килә. Димәк, безнең яңа бу подтемабыз инде, шулай бит. Нәрсә ул чын туганлык? Ислам күзлегеннән караганда, менә синең чын туганың кем ул? Әлбәттә, изгелеккә изгелек белән кайтару күпкә җиңел. Шулаймы? Мәсәлән, хәзер һәрберегез тиз генә туганлык исемлеген күз алдына китердегез. Үзегезнең туганнарны, шулай бит, мин үземнекен. Кайсысы белән аралашу, йөрүшу, күрешү, сөйләшү җиңелрәк? Сиңа елмаеп, кылач җәеп, матур сүзләр белән каршы алып, шулай бит инде. Сиңа күчтәнәчләр биреп, рәхмәт сүзләр әйтеп,
Яшәүче туган беләнме? Әллә инде бер җүнле сүз ишетеп булмый. Әле артыңда синең сөйләнеп тә, гайбәтеңне дә сөйләп йөрергә мөмкин. Шулай бит. Әле сиңа бәлки көнләшепме, башкасы сәбәплеме, теләсә кемгә, теләсә нәрсә артыңда сөйләп тә йөрергә мөмкин. Кайсысы белән күрешәсе килә? Бысы беләнме, тегесе беләнме? Ну, әлбәттә, без нормальный кешеләр. Безнең нәфесебез, безгә кем яхшы, шуңа тартыла. Шулай бит инде. Ләкин карагыз. Сиңа изгелек кылучы, кунакка киләм дисәң, бәлеш салып сине каршы алып, әле күчтәнәшләр тиеп узатучы туганнарың белән шундай әйбәт яшисең. Һәм син әйтәсең, мин туганлык җепләрен саклыйм дисәң, пәйгамбәрбез әйтә, юк ди. Туганлык җепләрен чын-чынлыклап саклаучы кем ди? Туганың сиңа таш белән атса да, син аңа аш белән кайтарасың. Кем синең белән җылы мөнәсәбәткә омтылмый? Кем сиңа җылы сүзләр ишеттерми? Кем синең артыңнан рәхмәт әйтеп дугалар кылып калмый, киресенчә үзенең дорфалыгы белән, үзенең әдәпсезлеге белән, үзенең бәлки золымлыгы белән, золымлык, әшәкелек белән, шулай бит, сине интектерә, азалый, ә син шуңа карамастан, ну нишимсең инде, ул бит минем туган кешем. Әйе. Һәм шуңа син аннан явызлык күрсәң дә, син аңа яхшылык кыл. Менә бу чынлыклап туганлык җеп, Аллаһының туганлык җепләрен бәйләгез дигән әмрен тормышка ашыручы. Вот менә бусы, тегесе түгел ди. Чөнки әйткәнемчә, сине кычаклап алган апаң белән күпкә рәхәт яшәргә, синең артыңнан сөйләп калган сеңлең белән яшәүгә карый. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә ник килдең дип анда, синнән башкадар бик рәхәт дип. Менә динебез ислам. Менә монда нишли? Ихлас. Ихласлыкка чакыра. Нәрсә ул ихласлык? Без бит аны күп вакытта, ну мин бит чын күңелдән дип үзебезне кай вакыт аклыйбыз да, алдыйбыз да, шулай бит инде. Мәсәлән, авылда син утырасың тыныч кына, өеңдә кич кырын күршең ишек шакый. Ишек шакый. Эй, күрше ач әле ди. Ачтың, шишене биткән, чәчләре тузган, ишкене чеп күршең басып тора. Каралы башыма урта үтереп ди. Бирәле ди кибеткә барып килим әле ди. Син чын күңелдән белә торып, ул хәзер барып баш төзәтәчәген, чын күңелдән аңа рәхәтрәк булсын инде, хәле җиңеләйсен дип акча бирәсең. Шулай бит инде. Бу ихласлыкмы? Юк. Ихласлык кайчан синең йөрәгеңдә бер генә максат һәм бер генә ризалык. Ты преследуешь только одну цель и одно довольство. Кемнекен? Аллаһ Тәгаләнекен. Һәм кай вакыт син ихлас эшеңне башкарганда, Аллаһ кына миннән разый булсын дип, үз өстеңә аласың Аллаһтан башка затларның ризасызлыгын. Алар синнән риза түгел. Ул булырга мөмкин, өйдә, гаиләдә, ир белән хатын арасында да булырга мөмкин. Ул булырга мөмкин, ата-ана, балалар арасында да, дуслар, коллегалар арасында булырга мөмкин. Әгәр дә алар динне аңламый торган кешеләр икән, диннән ярак кешеләр икән. Мәсәлән, ул риза түгел синең, мәсәлән, син алып барасыз бизнесны, ә син әйтәсең, юк, без риба алмыйбыз. Ну ничек инде, менә бит бу фәлән банк, аның проценты әз, моннан алабыз да, хәзер бөтен бизнесны акча эшлибез да, кайтарабыз. Юк, әйдәгез, абу әйтә, юк, без харамга кирмибез ди. Да, авыр хәзер инвестиция привлекать итәргә. Бәлки каядыр хәләлнеке күбрәк тыйладыр. Синнән алар разыймы? Юк, алар синнән разый түгел. Алар аңламыйлар, алар өчен хәләл харам юк. Әйе, алар өчен бар акча. Әйе. Мәсәлән, мин просто башыма нәрсә килде, шуны гына әйттем. Әйе, син Аллаһ Тәгалә ризалыгын алып, кемнеңдер ризасызлыгын үстең аласың. Ләкин ихлас кеше нишли? Ул Аллаһның ризалыгын ала. Һәм менә монда дагы карагыз, туганыңа шалтыратып хәлем белгәч, ул синнән риза,
Алланың рәхмәте яусын, ярый дөньяда син бар инде, менә прямо аркадан әкрен генә ниләр чыга башлый инде. Прямо канатлар. Шундай рәхәт инде. Шулай бит инде. Икенчесе шалтыратты, бер җүнле сүз ишетмәдең. Әле тагын хурлап алды син, әле малайыңны хурлады. Чөнки аның малайы бәлки синең малайың кебек булдыра алмыйдыр. Шулай бит инде. Менә тыңладың, ләкин син аның ризалыгы өчен шалтыраттың моңа. Син мөселман. Һәм син һәрбер эшеңне башкарырга тиеш Раббыңның ризалыгы өчен. Әгәр дә синең каршыңда тора икән Раббыңның ризалыгы гына, демәк башкаларның ризалыклары синең өчен арта. Шуңа күрә ул сиңа әйткәнебезчә синең ашыңа таш белән кайтарса да, син әлхәмдүлилләh аның ташына таш белән түләмисең. Син аңа яхшылыгыңны кыласың, изгелегеңне кыласың. Чөнки ул синең туганың. Шулай бит инде. Чөнки ул синең туганың. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бу чын туганлык диде. Рәхәт түгел, җиңел түгел бу әйбер. Бу җиңел түгел. Һәм моны үз тормышында хәзер нәрсәнедер исенә төшергән, ниндидер хәлне, ниндидер мөнәсәбәтне, шулай бит инде. Алар моны яхшырак аңлый. Чөнки кемдер үзендә тотып карамагач, ул аны аңламаска да мөмкин. Мәсәлән, бер вакыт, моннан бер 20 еллар элек, вагаз сөйлим, 7 төркем Аллаһның гарыш күләгәсендә булыр дигән хадис бар бит. Иң беренче кем тора? Гадил җитәкче. Моны бер кем дә ишетмәде, но арада бер җитәкче бар иде. Мин сөйләп бетергәч, бу миңа әйтә, хәзрәт, бар микән ул дөньяда андый кешеләр? Чөнки ул үзе җитәкче. Ул аңлый нәрсә ул җитәкче булу. Ул аңлый, что гадил булу ул җиңел эш түгел. Коллективта бысы килеп сиңа ялагайланырга мөмкин, монсы килеп, монсы турында ничек сиңа гадил булып калырга шунда. Кемнедер күңелең якын күрә, кемнедер бик күрми, ләкин син гадил булырга тиеш. Менә шуңа күрә үз башыннан кичергән нәрсә ди, о, хәзрәт, монда гадил җитәкчеләр булыр микән ди. Менә ул аны белә. Шуның кебек туганнар арасында да кемнең проблемалар булган, бар, алар белә. Сиңа таш аткан кешегә ашатасы килми. Чөнки бары һәрберебездә бар минлек, кемдә юк минлек. Шуңа күрә сорадым бит, кемгә кайсы белә рәхәт? Елмаеп, кочаклап, килдеңме тагын 1000 тапкыр кил дигән кеше белән, туганың белән рәхәтме, әллә монсы беләнме? Шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтә, әҗр менә монда ди. Шын әҗр, чөнки син минеңне җиңәсең. Син тагын хәзер тебе сейчас снова придется выслушать аның нытыкларын. Шулай бит инде йөрәкләрне телгәли торган. Кемгә нәрсә язган? Кемнең нинди бөтен тормышта миссиясе? Кемдер кемнеңдер канын ишәргә килгән. Кемдер ишертергә килгән аны, нишлисең инде? Ул бит Аллаһ Тәгалә һәркемгә биргән, әлхәмдүлилләh. Әле кая мин, яшьрәкләр бәлки күргәндер аны, WhatsApp'та каядыр таба алмыйм шуны. Бик кызык әйбер, анда бер ниндидер бер җитәкче әнисенә зарлана. Әни ди, менә бүген ди фәләне шалтыратты ди, ярдәм сорый, анда баласы операциягә кирәк, монсы килде ди, янган ди, монсы килде, белмим, арып беттем шулардан ди. Шуннан соң әнисе әйтте, тукта, улым ди, син ди бик ката арсаң ди, син ди үзеңнең урыныңны аларга бир ди. Сиңа килгән, син Аллаһтан сора ди, әйдә, попроси у Всевышнего ди, чтобы он поменял вас местами ди. Шуннан бу уйлап тора, юк, кирәкми ди. Кирәкми ди. Шуңа күрә нәрсә? Ул бит инде кемгә Аллаһ язган, нәрсә язган. Димәк, нәрсә дип әйтәләр? Кешеләр туганлык җепләрен бәйләү мәсьәләсендә 3 төркемгә бүленә. Шуның белән дәресебезне бетерәбез. 3 төркемгә бүленә. Беренчесе кем ул? Шын туганлык җепләрен чынлыклап бәйләүче. Бу Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп, аның белән яхшы мөнәсәбәттә булганда, аның белән начар мөнәсәбәттә булганда, туганнары белән аралаша, изгелеген кыла, ярдәм итә һәм ахыр чиктә кемнең ризалыгын өмет итә? Аллаһның ризалыгын өмет итә. Менә
туганы бәлки аны каргап торыр, фәлән итәр, төгән итәр, аулаңа бары яхшылык кыла. Бу беренчесе. Икенчесе җавап бирүче. Җавап бирүче. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Туганы изгелек кылды. Тукта, миңа шундый изгелекләр кыла. Әйдә, мин дә аңа изгелек кылыйм әле. Кай вакыт туйларда әйтәләр бит, никахларда. Эй, менә бу авыебыз безгә шул кадәр күп изгелек кылды, без аны шул кадәр яратабыз. Яхшы, рәхмәтле булырга кирәк. Шөкерле булырга кирәк. Ләкин бу ничәнче дәрәҗә? Икенче. Беренчесе тегендә калды. Шулай бит? Без икенче. Өченчесе аңа җепләрне үзүче. Җепләрне үзүче. Аңа яхшылык кылсалар да, аңа яманлык кылсалар да, ул туганнары белән аралашмый, мөнәсәбәтен төземей, аларга изгелеген кылмый. Шуңа күрә бу инде 3 туганлык җепләрен бәйләүдә, туганлык мәсьәләләрендә 3 дәрәҗә. Димәк, беренчесе иң өстен дәрәҗә. Бу инде бәлки бөтен кешегә дә бирелмәгәндер. Монсы бәлки бөтен кешегә бирелмәгәндер. Сиңа һәр заман таш атып торган, әле ул бит шит кешедән очкан таш ныграк авырттырамы? Әллә туганыңнан, якын кешеңнән килгән авырттырамы? Ул кеше якынрак булган сайын ул ныграк авырта. Шуңа күрә пәйгамбәребезгә нигә бигрәк авыр булды? Пәйгамбәрлекне игълан иткәч, якыннары каршы чыкты. Әбу Ләхәбләр, туганнары каршы чыкты бит. Шулай бит. Әбу Талибның дингә килмәве бөтен дөньяны китерде, Әбу Талибны китерә алмады. Менә шуңа күрә туганыңнан килгән таш кичерәк булса да катырак тия ул. Шулай бит. Шит кеше ярар инде, шит аның нинди мөнәсәбәтебез бар инде. Яра шулай тиеш инде ул дип барасың. Кай вакыт үзеңнекеләр менә китереп куйса, ул авыррак була. Менә шуңа күрә беренчесе ул инде иң инде. Сиңа таш атканда да син аларга ашатасың Аллаһ ризалыгы өчен. Икенчесе бу гаделлек. Бу гаделлеген икенчесе. Шулай бит инде. Менә бер сүз белән әйттек бит. Изгелеккә изгелек. Шулай бит инде. Әлхәмдүлилләһ, туганың якын итә, син якын итәсең. Тегесе әдәпсез, дырфа, грубиян, бер изгелеге юк, аның белән ярар инде. Нитмим дисең. Нәрсәле? Ерактарак тор инде дисең аны. Бу икенче дәрәҗә инде. Өченчесе туганың яхшы булса да, начар булса да, туганлык җепләрен үзүчен. Ярар, безнең бу тема бетмәде. Әле безнең тагын бер бу мәсьәләдә берничә хадис бар, иншалла. Бераз гына сахабалар белән булган берничә вакыйганы алырбыз шушы мәсьәләдә. Иншалла. Монсы инде киләсе дәресләрдә Аллаһ Тәгалә инде сездә кылыгыз инде, дәвамлы булсын инде, иншалла. Алайса нәрсәдер килеп чыга да шулай. Гел. Аннан онга килеп булмый. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Алла рахмәт яусын.